Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Табигать сагында. Икенче республика экология олимпиадасына йомгак ясалды. Мен бик күп яңа дуслар таптым үземә яңа әйберләр ачтым, яңа белемнәр алдым. Әлмәт иҗтимагый үзәге яңа җәмәгатьчелек игътибарында. Төрки музыка кораллары музеенда музыкаль мирас торгызу турында фикер алыштылар. Бүген Әлмәттә шушы музыкаль традицияләрне тергезү өстендә күләмле эш башкарыла. Шулай итеп, калабызда үзен инде дөнья күләм танытып өлгергән Кадим Әлмәт ансамбле булдырылган инде. Бүген исә бу һөнәргә төбәгебезнең яшь музыкантларында өйрәтәләр. Ялкынланып эшлиселәр алда әле. Әлмәт Татар дәүләт драма театры юбилейын билгеләп үтте. Әлмәт театры, Әлмәт үзе минем өчен хыялларны чынга ашыру урыны. Татарстанда һава шартларының сизелерлек начараюы турында кисәтәләр. Республика Лидия циклоны килеп җиткән. Ял көннәрендә синоптиклар юеш кар һәм яңгыр явачак дип фаразлый. Уңайсыз һава шартларында машина йөртүчеләрнең юл метеорология шартларын игътибарсыз калдыруы аркасында юл транспорт һәлакәтләре саны артуы күзәтелә. Бу хакта Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре хәбәр итә. Бүген автомобильне кышка тиешенчә әзерләү хәлиткеч әһәмияткә ия булырга мөмкин. Хәзер ел фасылына туры килә торган шиналар урнаштырырга кирәк. Машина йөртүчеләрнең бу мәсьәләгә тиешенчә карамавы фаҗигагә әверелергә мөмкин. Дәүләт автоинспекциясе чираттагы тапкыр машина йөртүчеләрне автомобильне һава торышына, техник әзерлегенә җитди карарга чакыра. Дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрне автомобильнең һава шартларына, техник әзерлегенә җитди карарга чакыра. Юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә автомобильгә бер үк вакытта кышкы һәм җәйге тәгәрмәчләр кую тыела. Булай эшләү автомобильнең алдан әйтеп булмый торган реакциясенә китәргә мөмкин. Реакция автомобиля на действие водителя. Капиталь ремонт кысаларында түбән мактамада юл өслеген яңарту эшләре азагына якынлаша. Бирдә көн сайын шәһәр автомобиль юллары идарәсе белгечләре үз эшләрен эшли. Бүгенгә асфальт-бетон җәю буенча төп эшләр төгәлләнгән инде. Юл билгеләрен урнаштыру, җәмәгать транспорты тукталышын төзекләндерү, юл өслегенә билгеләр ясау эшләре генә калган. Исегезгә төшерәбез, Совет урамының ремонтлана торган участогы 1400 метр тәшкил итә. Хәзерге вакытта шәһәр автомобиль юллары идарәсе юл буе зонасына кара туфрак сала. Барлык эшләрне 10 ноябрьгә кадәр тәмамлау планлаштырыла. Әлмәт районының авыл җирлекләрендә үзара салым мәсьәләләренә багышланган гражданнар җыеннары башланды. Анда бер тапкыр түләнә торган түләү күләме, шулай ук 2025 елга планнар билгеләнә. Программада җирлек территориясендә яшәүче барлык бәлик булган гражданнар катнаша. Исегезгә төшерәбез, үзара салым программасы кысаларында быел халык тарафыннан 12 миллион 860 мең сум җыелган иде. Республика бюджетына муниципаль берәмлекләр бюджетларына өстәмә акчалар бүлеп бирелә. Җирлекләрдә яшәүчеләр җыйган һәр сумга республика тагын 4 сум өсти. Республика бюджетыннан Әлмәт районы 51 миллион 440 мең сум акча алган. Агымдагы елда авыл җирлекләрендә юлларга асфальт һәм вак-таш җәю, су белән тәэмин итү һәм яктырту системаларын норматив хәлгә китерү, шулай ук территорияләрне төзекләндерү эшләре башкарыла. Очрашулар графигы турында тулырак сезнең торак пунктның авыл советында белергә була. 28 октябрьдан 2 ноябрьгә кадәр юность балаларны сәламәтләндерү лагерында Чиста мирас дип исемләнгән 2 республика яшь экологлар олимпиадасының йомгаклау этабы узды. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән катнашчыларның саны 160 кешегә җитте. Олимпиада экологик эссе һәм тест этапларыннан торды. Һәм менә ул бүләкләү тантанасы, диплом һәм истәлекле бүләкләргә 15 яшь эколог лаек булды.
Экология олимпиадасы мәктәп укучылары өчен ил масштабында иң масса күләм чараларының берсе була. Икенче этапка онлайн биремнәрне эшләү буенча иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән 160 катнашучы үтә. Алар өчен оештыручылар бай программа әзерли. Яшь экологлар эко-квиз, квестлар үтә, кызыклы лекцияләр тыңлый, кызыксындырган сораулар бирә, бананнан ДНК ала, өлкәннәр белән бергә кыслалар үстерү өчен экосистема булдыра һәм төрле экскурсиягә бара. Бәйге биремнәрендә яшь экологларга экологик эссе язарга һәм тест узарга кирәк була. Мин укытучым белән бергә әзерләндем. Олимпиаданың заданиелары авыр булды, но барыбер монда бик рәхәт булды, ошадым. Мин бик күп яңа дуслар таптым үземә, монда үземә яңа әйберләр ачтым, яңа белемнәр алдым. Олимпиада авыр булган, ләкин мин язган. Күп дуслар белән таныштым, информация күп белдем. Миңа бигрәк ошады. Оештыручылар балалар гомер буе дөрес экологик мөмкинлекләрне сайлаячак һәм экологиянең чын амбассадорлары булачак дип ышанып кала. Мне хочется надеяться, что Сездә барлыкка килгән энергия, белем, күнекмәләр һәм яңа дуслыклар сезгә яңа башлауларга һәм проектларга илһам бирер. Һәм сез буларның барысы белән дә үз дусларыгызны һәм танышларыгызны илһамландырып, озак еллар экологиянең чын амбассадорлары булырсыз дип өметләнәсем килә. Проектка иң югары бәя сезнең киләсе елларда бирегә кайту теләгегез. самая высокая оценка будет это ваше желание вернуться сюда в следующие годы. И я хочу огромное спасибо сказать Барлык оештыручыларга да зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки бүген балалар сезнең өчен башкарылган эшләрнең барысы да сезнең җир йөзендәге иң яхшы илдә һәм иң яхшы республикада яшәүегезне һәм эшләячәгегезне аңлау өчен эшләнә. Татнефть кебек республика флагманнары чираттагы эшкә алынса, алар өчен бу намус эше. Минемчә, алар 1000нче тапкыр эшкә тотынып, һичшиксез яхшы эшләгәннәрен исбатладылар. Я считаю, что они в 1000-й раз доказали, что они, если делают, то делают хорошо. Бүләкләү кысаларында Татарстанның көньяк көнчыгышындагы 3 мәктәп эко-проектларны гамәлгә ашыруга Татнефть грантлары белән бүләкләнде. Җиңүчеләр һәм призерлар тантаналы шартларда үзләренең лаеклы бүләкләрен алдылар. Спасибо большое организаторам. Мне очень понравился этот лагерь. В следующем году я обязательно буду участвовать. Я вообще люблю такие лагеря. Ознакай район үзәк хастаханәсе диварында яңа граффити эшләр башкарылды. Әлеге заманча якты арт-объект шәһәр башкарма комитеты инициативасы һәм ярдәме белән барлыкка килде. Моторлык тудыручылар янында безнең иҗади төркемдә булып кайтты. Рәсемнәр гаилә елы һәм киләсе 2025 ел ватанны саклаучылар елына багышланган. Граффитида гаилә бәхете һәм бердәмлек күренешләре, шулай ук ватанпәрвәрлекне һәм ватанга мәхәббәтне символлаштыручы элементлар сурәтләнгән. Рәссамнар Яр-Чаллы шәһәреннән чакырылган. Алар бер атна дәвамында хезмәт куеп, барысы 20 плитәгә рәсем төшергән. Это наш основной род деятельности, вид деятельности. Бу безнең төп шөгылебез. Менә шулай яшибез, эшлибез. Без ирекле рәссамнар. Безне чакыралар, шәһәрдән шәһәргә йөрибез. Нанимают то туда, то сюда. Ездим по городам, в своем городе тоже делаем. Город краше, ярче, интереснее. Сүз уңайыннан стеналарны буяуга әзерләү буенча шәһәр халкы өмәгә дә чыккан. Анда идарәче компаниялар, хастахана һәм бюджет оешмалары хезмәткәрләре катнашкан. Чыннан да әлеге дивар якты төсләр белән тулыланды. Алга таба җәяүлеләр өчен дә, машина йөртүчеләр өчен дә бу урын матурлык чыганагы булып торыр. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәге янә җәмәгатьчелек игътибары үзәгендә. Бирдәге төрки музыка кораллары музеенда Идел буе халыкларның этник музыкасын популярлаштыру буенча семинар практикум узды. Онда музыка уку йортлары педагоглары, фольклорчылар һәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы вәкилләре катнашты. Кылкубыз, наркобыз һәм әлбәттә инде күп төрле курайлар. Булар барысы да безнең бай тарихлы милләтебезнең, безнең бабаларыбызның музыка уен кораллары булган.
Бүгін әлмәттә шушы музыкаль традицияләрне тергезү өстендә күләмле эш башкарыла. Шулай итеп, калабызда үзен инде дөнья күләм танытып өлгергән кадим әлмәт ансамбле булдырылган инде. Бүген исә бу һөнәргә төбәгебезнең яшь музыкантларында өйрәтәләр. Бу очрашу Идел буе халыкларының рухи традицияләрен саклауга, үстерүгә һәм пропагандалауга саллы өлеш. Эш бер урында тормасын өчен этномузыка, халык фольклоры белгечләре, педагоглар, фольклор-инструменталь ансамбльләр җитәкчеләрен, этник музыка кораллары ясаучыларны берләштерергә кирәк. Татнефть хәйрия фонды бу бурычны үз өстенә алган. Речь не идет о сохранении, речь идет о возрождении. Сүз саклау турында гына бармый, сүз тергезү турында бара. Яхшы фәнни нигездә тикшерүләр ярдәмендә тергезү турында. Без 100 һәм аннан да алда башкарылган фәнни географик эшкә кушылдык. Күпләр гаҗәпләнер, әмма биредә Татарстан территориясендә инкыйлабка кадәр һәм совет чорында чит ил галимнәре халык иҗатын тасмага яздырган. Бу беренче чиратта татар, параллель рәвештә биредә яшәүче башка халыкларның иҗат үрнәкләре. Керәшеннәр, Мордва, Чуваш, Мари халыклары. Творчество в первую очередь татарского, параллельно это и кряшинские, чувашские, попадали мордовские, марийские. Этник музыка мирасын популярлаштыру фестиваль семинары беренче карлыгач. Анда көньяк-көнчыгыш балалар музыка мәктәпләре җитәкчеләре һәм укытучыларыннан тыш Таткульт ресурс үзәге, Казан дәүләт мәдәният институты, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең тел, әдәбият һәм сәнгать институты вәкилләре дә чакырылган. Чараның төп максаты Идел буеның этник музыкасын өйрәнү өлкәсендәге уңышлар турында сөйләү, бергәләп үсеш перспективалары турында фикер алышу. Сүз уңайыннан Татнефть компаниясының этник музыканы торгызуга керткән өлеше нәтиҗәсендә урта гасыр музыкаль репертуары Татарстанның башлангыч, урта һәм югары музыкаль белем бирү учреждениеләренең белем бирү программаларына кертелде. Бүген этник халык музыкасы аудиоязмаларын цифрлаштыру бара һәм иң мөһиме замандашларның халык музыка фольклорына кызыксынуы арта. Я думаю, что они очень важны, потому что Минем уйлавымча, этник музыканы торгызу мөһим. Халык үз үткәне, тарихы белән кызыксына. Халык мәдәнияте белән көчле, ә музыка ул халык мәдәниятенең чагылышы. Культура, они всегда связаны, а музыка, она всегда отражала то время, в которое жили люди. Төрки музыка кораллары музей сәхнәсендә 3нче балалар музыка мәктәбенең Аклашын ансамбле. Бүген аларның беренче чыгышы. Ел башында гына барлыкка килеп, алар 2 ай дәвамында инде үзләрен республика кунаклары каршында күрсәтерлек итеп оеша алганнар. Уникальность этого ансамбля, я считаю, что это изучение... Бу ансамбльнең башкалардан аермалыгы балаларның кубыз, кылкубыз, варган, ятаган кебек бурынгы уен коралларын өйрәнеп киләчәктә этник музыканы тергезүче белгечләр катламын тәшкил итә алуындадыр дип уйлыйм. Думаю, будут в будущем нашим поколением, которые возрождают именно традиционные инструменты. Мондый ансамбль төбәгебездә беренчесе түгел. Карлыгач төркеме 2нче музыка мәктәбендә, Хыял ансамбле Ознака сәнгать мәктәбендә эшләп килә. Әлеге коллективларны борынгы үрнәкләр нигезендә җитештерелгән музыка уен кораллары һәм костюмнар белән нефтьчеләр тәэмин иткән. Очрашу барышында катнашучылар регионда башкарылган эшләрнең нәтиҗәләре белән уртаклаштылар. Әлбәттә, инде киләчәк үсеш планнары турында да фикер алыштылар. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр тергезе, ә икенчеләре исә 80 ел милләт сагында тора. Әлмәт Татар дәүләт драма театры коллективы үзенең юбилеен билгеләп үтте. Кичә шын мәгънәсендә җылы булды. Театр сөюче халык үзләренең яраткан артистлары белән күреп аралашты, аларның уңышларына сөенде. Эчтәлекле тантанада 80 еллык театр тарихы аша калабызның үткәнен дә барлады. Әлмәт Татар дәүләт драма театрына нигез салынуга 80 ел ул әлмәтлеләрнең генә түгел, ә республикабыз һәм илебездәге киң татар җәмәгатьчелеге һәм театр сөючеләренең уртак бәйрәме. Драматургия, шигърият һәм әдәбият, гомумән алганда иҗатка мөкиббән китүчеләрне җәлеп итү үзәге булган театр шәһәребезгә нигез салынганчы ук Әлмәт язмышының аерылгысыз өлешенә әверелә. Биредә 80 ел эчендә шәһәр һәм районның күп кенә мөһим вакыйгалары узды һәм уза, карарлар кабул ителә. Иң кыйммәтлесе, безнең театр татар халкының мәдәни традицияләрен саклаучы рухи кыйммәтләрнең үзе татарның җаны булып кала бирә. Әлмәт театры, Әлмәт үзе минем өчен хыялларны чынга ашыру урыны.
Сәхнәдәге тамаша театрны театр иткән күркәм артистларын, аның җитәкчеләрен, режиссерларын искә алу. Бүгенгә алып килгән данлы үткәнгә мәдхия булды. Кичәдә беренче әсәрләр, халык күңелен яулаган, мәртәбәле бүләкләр алып килгән спектакльләр яңартылды. Театр тарихында тирән из калдырган шәхесләр, яшьли арабыздан киткәннәр искә алынды. Сәхнәдә театрның иҗатташ дуслары, күрше калалар һәм республикалардан килгән хезмәттәшләре, рәхмәт сүзләре, тәбрикләр, соклауны катыш хисләр, әлбәттә инде лаеклы бүләкләр. Юбилей кичәсендә буларның барысы да мулдан булды. Әлмәт Татар дәүләт драма театрынан кала шушы көннәрдә калабызның да туган көне 3 ноябрьдә Әлмәт үзенең 71 еллыгын билгеләп үтәчәк. Бу уңайдан район башлыгы кушуы буенча шәһәр халкына төрле акция һәм чаралар әзерләнә. Мәсәлән, ат спорты мәктәбендә иртәнге 9-дан сәгать көндезге 1-гә кадәр ачык ишекләр көне узачак. Әлмәтлеләр һәм шәһәр кунаклары өчен картиналар галереясендә көндезге 1-дән 4-кә кадәр күргәзмә эшләячәк. 15:30-да креатив процесслар фабрикасы яшьләр үзәгендә 1-нче сыйныф укучысы Әнисенең көндәлеге фильмын күрсәтәчәкләр. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә ишту мөмкинлеге төрле булган кешеләр катнашында Мьют спектакле оештырыла. Спектакльгә керү өчен алдан теркәлү кирәк. Кичке 6-дан төнге 1-гә кадәр Туган якны өйрәнү музеенда сәнгать төне узачак. Анда «Москва слезам не верит» фильмы күрсәтеләчәк. Шулай ук «Рисуем эмоции» интерактивы үткәреләчәк. Моннан тыш 3 ноябрьдә кайбер күңел ачу йортларында кафе, ресторан һәм кибетләрдә ташламалар каралган. Шулай ук көне буе җәмәгать транспортында йөрү бушлай булачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.